Тәүлекнең хәерле сәгатьләрендә кайнар сәламнәр юлыйм. Мин Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруының алып баручысы Роза Хәйруллина. Хөрмәтле тамашачылар, без сезнең белән янәдән яшьләр сараенда. 400-гә якын җырлар авторы. Башкортстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе. Һәрбер кешенең күңел түрләренә үтеп кергән кызыл розалар, туган як, әлдермешкә кайтам әле җырларының авторы, композитор Урал Рашитовның иҗат кичәсендә. Гадәттәгечә сезнең өчен сәхнә артындагы кызыклы хәлләр, сәхнәдә булган барлык татлы мизгелләрне без сезгә җиткерергә керештек. Шуның өчен, дусларым, телеэкраннар янына якынрак килегез һәм Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруы белән һәрвакытта бергә булыгыз. Урал Камил улы, сезне чираттагы шундый матур иҗат кичәгез белән чын күңелдән Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыру исеменнән котлыйбыз. Сезнең җырларыгыз чынлап та күпләре хит дәрәҗәсенә менеп җитә. Халык аларны тиз арада үз итеп ала. Рәхмәт сезгә шундый иҗат җимешләрегез өчен. Һәм инде һәрбер шундый танылган популяр композиторга бирелә торган сорауларның берсе: кайчан килеп чыкты? Кайчан туды сезнең беренче иҗат җимешегез һәм кайсы телдә? Мин белүемчә, сез рус телләрендә дә иҗат итәсез. Шулай бит? Сөйләп китсәгез, беренче үзегезнең иҗат җимешегез турында. Дөрес әйткәндә, бүгенге көндә минем сүз түгел инде, ул кешеләр сүзе. Бик сезнең иҗатыгыз интернациональ ди. Руслар да ярата ди, украинецлар да, чит илләрдә таралып бетте инде. Кайбер җырлар дөрес әйткәндә. Иң беренче җырым мин уйда да юк, көйләр язармын кайчакта дип. Мин болай шөгыльләнәм, гитара тотып, урысча сүзләр язып инде. Иң беренче җырларым Мәскәүдә яңгырады. Нишләптер дуслар аша алып киттеләр дә инде. Нана төркеме, Бария Либасовлар беренче каналда клиплар төшереп. Шуннан әнием әйтте, сиңа бит татар көйләре, син бит бәләкәй чактан 5 яшьтән үк Порт-Артур, шыксын бакчагызга, утыр районнарыма да виште, 50-дән артык җырлар беләйин ди. Миңа сеңгән бит татар башкорт көйләре ди. Моң яз әле. Мин яза башлаган идем, кулдан килде әниемә тиешче. Салават Фатхидиновка Ак сирин, Күк сирин язып караган идем. Хит сезоны булды 2 ел беренче урында. Шуннан Айдар Галимовка яздым, Кызыл розалар. Беләсез бит инде. Шуннан Хания Фархига җырлар яза башладым. Ул да бик с большим желанием алды инде. Хитка әйләнде күбесе. Дим ярлары, шулай бит. Әлдермешкә кайтам әле. Әлдермеш шунда юк әле. Башта булды дим ярлары, зәңгәр күзләр. Без Хания Фархи белән 30-га якын бергә иҗат иткән җырлар. Айдар Галимов та 30-дан ары. Аллага шөкер. Һәм әйтергә кирәк, Урал Камил улы, сез Хания Фархи белән дә, Айдар Галимов белән дә эшләдегез. Шулай бит, аларның төркемнәрендә музыкант булып, үзегезнең дәртле хәрәкәтләрегез белән шундый позитив энергия бүләк итеп тамашачыларга әле булса күз алдында сезнең чыгышларыгыз. Шул елларны сагынасызмы? Сагынабыз инде. Ул бит инде кеше сәхнәдә булсынмы, берәй производствода булсынмы, сугыштан кайткан кеше дә барыбер сагына. Ләкин ул биттәге барыбер событиядән күбрәк яшь чаклар бит инде ул. Яшь чак кая булып үтсә дә сагындыра. Горурланам бер эпохада теге шундый бөек Хания Фархи, Айдар Галимов кебек җырчылар белән что жил в одно время. Иҗат аша теге через творчество прикоснулся дигәндәй. Шул хәтле горурланам. Үземә ышана алмыйм дип кайчакта әйтәм, как повезло. Төштеме? Әйде. Әлдермеш булырла бу. Кергәлде булбыз.
Урал Рашитовның аның иҗатына мин күптән гашыйк идем. Шуңа күрә Урал Рашитов белән күптән танышырга теләгем бар иде. Үзем шалтыраттым һәм җыр, пожалуйста, миңа язып бирегез әле дидем. Шуннан ул миңа бик матур эчтәлекле туган көнем чит җирләрдә җырын язды. Сөйләрем мәңгелек, аннан соң чыкты бит, клиплар эшләдек. Туган көн җыры бар бит әле аның. Аннан соң җыр алмаларда сагыш тәме дигән җырларны җырлап үтәм, Аллага шөкер. Бик матур җырлары аның эчтәлекле, Варис Акбашев сүзләренә, Венера Басырова сүзләренә язылган җырлар. Үзегезнең менә күңелегезгә иң үтеп кергән кайсы җыры? Сөйләрем мәңгелек. Бүген дә сан башкарасыз. Башкарамай. Туган көнем чит җирләрдә барса да шулай. Туган көнем чит җирләрдә сөйләрем мәңгелек. 2 җырын бүген башкарып үтәм, Алла бирсә. Менә бу сөйләрем мәңгелек җырына тукталып калса, гайбе, мин ишеттем, бу җырны рус телендә дә башкаруыгызны сорыйлар икән тамашачылар. Бу дөресме? Дөрес. Рус телендә перевод эшләдек. Алла бирсә, Ходай кушса эшләп башкарырбыз. Урал Рашитов белән Азалияга килгәндә, аларга исәнлек, саулык, бәбәйләрне исән-сау үстереп, аларның бәхетләрен, игелекләрен, изгелекләрен күреп, картлык көннәрендә таянычлары булып, тагын да матур җырларын җырларга насыйп булсын. Сез әйтергә кирәк, үзегез профессионал җырчы түгел бит инде, композитор һәм музыкант. Сәхнәгә үзегез менә чыгышлар ясарга үзегез теләп чыгасызмы? Әллә инде халык соравы буенчамы, тормыш иптәшегез кушамы? Мин сәхнәгә чыгарга булай яратам, дөрес әйткәндә оялам, бик сирәгрәк чыгарга тырышам. Халыкка нишләптер автор үзе башкарганы ошый. Мин тәм ошый икән, чыгам. Аблай мин сәхнәдә 60-ка куып җиткән теге возрастта сикереп йөрү үзе бер бәхет бит инде. Җегетләр кебек. Рәхмәт, Худайга рәхмәт. Тамашачыга рәхмәт. Алар мине күтәреп торалар, кабул итәләр. Чыккан саен. Азакы елларны югалып торган кеберәк булды сезнең хитларыгыз. Бераз ял иттегезме? Әллә инде шәһәр читенә күченеп, үз йортыгыз белән яшәү тынычлык бирдеме сезгә, бераз гына иҗат итми торырга сәбәпләре нәрсәдә икән? Ул теге авыл баласы буларак бит инде мин квартирадан үз өемә күчтем, уже 3нче ел китте. Своим домом живем дигәндә, йорт, эт, бакча, утырасың бер иҗат итәргә, тәрәзгә карыйсың да йортка тарта, чыгып йорт сүрә башлыйсың, бакча карый башлыйсың. Шуннан бит инде иҗаттан чак кына ял итеп тордым. Кончиловский әйтмешли, популярность это периодическое возвращение бит инде. Кешене постоянно теге кешегә биздереп йөрисе килми. Шун бәбәй малай алып кайттык бит инде. Шунысы бер шатлык, шуңа күп вакыт бүтән бер нәрсә белән дә шөгыльләнәсе килми. Менә шушы йортыгызда иҗат итү мизгелләренә күз салсак, Урал абый, менә ничек сез бүлмәгә кереп бикләнәсезме? Я булмаса шул ничектер хуҗалык эшләре башкарганда менә көй киләме күңелгә? Гомумән ничек иҗат җимеше туа? Сезгә бер үзегезгә калырга кирәкме? Төнне буламы, көндез буламы күбесенчә? Иҗат бит ул теге мәхәббәт кебек. Алла Тәгалә бездән виш
шаршау белән каплаган, чтобы мы это не понимали, дөрестән әйткәндә. Аңламасына тайны это. Кеше үзе дә аңламый ничек. Теге менә ана кеше дә бит инде бәбәй таба, шулай бит инде. Аңа әйтеп булмый, сез ничек менә шундый чәчләрен, нинди күзләрен шулай матур эшләгәнсез. Алла Тәгалә биргән иҗат көтмәгәндә, нитмәгәндә, йортта эшләп биргәндә, йокыдан уянганда килеп шарга может башка йөгереп, ул яралды иренмичә искә студиягә менеп теге язып калсаң, аблай онтыла бит ул. Кайбер чак атналар буе утырасың, бер нәрсә килеп чыкмый, дөрестән әйткәндә. Кайбер чак үзе минем историялар күп ул, хитлар ничек язылган. Менә берәрсенә күз салсак, үзегезнең менә мәңгелеккә күңелегездә калган хатирә барлыкка килде, менә берәр җырның барлыкка килгән тарихы белән безнең белән бүлешеп китсәгез. Әлеге Кызыл розалар Айдар Галимов башкарган Гөлнар Рашитова бик великая поэтесса бит инде, бик күп сүзләр авторы. Иң беренче шул язып биргәне, шуннан бер дус җигетем язып карады да, сүзләре бик катты, кигә моңга ятмый торгандай килеп чыкмады. Мин аны Алла бирсә булдырам бирәле. И үкенеп бит алмадым. Не алдым икән на самом деле. Каты бит сүзләре, Кызыл розалар ничек моңлы итеп язарга була. Кулдан чыкмый, но мин сизәм, что бу хит булачак. Аки юк та юк. Авылда яшим бит инде, суга чыгып киттем колонкага 2 ведра тотып су алырга. Шунда су шыгырда бакканда су тавышына микән моңаеп задумался бит инде, именно Кызыл чыкмый, потом Кызыл розалар. Искәрә галым әйтәм, Кызыл розалар төшеп кит, Кызыл роз. Булды бит, мәйтәм, йөгереп кирип язам дигәнем, таеп егылдым шунда. Травма получил. Шунда шоттанып йөгереп кирип магнитофонның записен басып җырладым. Шунда җылап. Шундый тарихта бар әйе. Айдар Ганиулы, менә сезнең репертуарыгызга күз салсак, күпчелек җырларыгыз, хит җырларыгыз сезнең Урал Рашитовныкы. Сез үзегез моның белән килешәсезме? Гомумән, ул сезгә җырларын тәкъдим иткәндә, шушы тиклем хит дәрәҗәсенә җитер дип ышанып ала идегезме аның җырларын? Юк. Заман икенче иде. Җырлар, аның җырлары аерылып тора, ничектер бик килешеп бетмәс кебек иде, бик халыкның күңеленә бәлки үтмәс дигән уйлар бар иде. Шулай да ул уйлар беренче концертта юкка чыкты. Чөнки заман үзгәрә, яңа сулыш кирәк, яңа ритмнар кирәк, яңа шакараш кирәк. Урал нәкъ шул вакытта мин килеп керде минем коллективка. Һәм без бергәләп бик матур итеп иҗат иттек, бергә иҗат та иттек, юлларда үттек, концертларда куйдык. Бергә иҗат итеп эшләүнең җимешләре әле булса әле яңгырап тора. Әле булса сезнең концертларыгызда Кызыл розалар җырын сорап чыраталар, шулаймы? Әле булса сорыйлар. Үзем дә хайран калам. Шунысы да кызык. Бик яратып бетмәгән кешеләр дә бар бу җырны. Ну, яратучылар бар күбрәк. Ярый. Үзегезнең менә күңелегезгә аның җырларыннан менә иң аерым ошаганы кайсысы? Беләсем, кайбер күңелгә ошаган җырлар кая вакыттагы хит табылып китәлми. Уралның бик искиткеч матур җыры бар. Сандугачым дип атала ул. Менә ул җыр бер программада яңгырады да онытылды. Ул туган ил турында, туган илгә булган мәхәббәт турында, ерак чит илдә яшәгән бер кешенең кичерешләре. Сандугачым. Менә бу җыр минем Урал репертуарыннан яраткан җырларның берсе. Аны кызганча каршы, бәлки без аны киләчәктә яңачарак китереп чыгарыбыз да халыкка җиткеребез дип
Уралга Урал булып калырга инде. Һәр вакыт яшь булып, энергетика һәм башкаларга ошамаган Урал булып. Ничек без сине беләбез? Шулай булып калды дустым. Менә шундый теләк миннән. Кызлар, бу корабликны кемгә алып барасыз, кемгә бүләк итәсез? Без сәхнәдә бейбез бу корабль белән. Сезнең шундый җырыгызның тематикасы корабль турындамы? Бүгенге көндә менә җырчыларга килгәндә кайсы җырчылар белән сезгә эшләүе җиңел? Кайсы җырчы сезнең язган җырларыгызны менә сез теләгәнчә җиренә җиткереп башкара? Мин җырчыга җыр биргәндә гомергә куярганы булмады. Урала бу ничегрәк башкарыр, ничегрәк булсын дип әйтәм, Алла Тәгалә инде үзеңә дәрт, моң биргән, оборот, мелизма шулай килеп чыгарга тиеш, әйтәм, минем башкарганы тыңлама, әйтәм. Не подражай меня, шулай дип. Җырчылар инде миңа барста якын, барста яратам. Ялкау булмасын, ынтылып торсын, янып киеп яшәгән җырчыларны яратам. Оларда гына вещь бит инде все получается дөрес әйткәндә. Бик зур рәхмәт. Җырларың өчен. Үзем иҗат гомеретемне, исәнлек, саулык, шулай бергәләп эшләргә насыйп булсын. Бик зур рәхмәт. Җырларың өчен. Рәхмәт, хөрмәтле дуслар, бик зур рәхмәт сезгә кабат. Бик зур рәхмәт, бәхетлемен, рәхмәт шулай җылы итеп каршы алганыгыз өчен. Тагын бер әлемне күптән түгел генә яңа җырлар рәтенә керә торгандыр. Бу җырга клип та эшләдек. Уралның Тәкия Нәфия Сафина сүзләренә язган җыры. Тәкиялар үрдем гөлләрдән. Урал Рашитов иҗат кичәсендә шулай ук Туган тел телеканалының генераль директоры Вахитов Азат Галинур улы да яңа гына үзенең чыгышын тәмамлады. Хәерле кичләр сезгә. С творчеством Урала Рашитова, наверное, познакомился раньше всех авторов, которые есть у нас на татарской башкирской эстраде. Когда я первый раз услышал Альдермеш, Кызыл Розалар, я, конечно, влюбился в эти песни. Кызыл Розалар их Айдар Галимов пел, Альдермеш Хания Фархи. И мне было интересно, кто же такие песни пишет. И я как-то вот мне просто из любопытства я познакомился с Уралом. И он оказался очень такой интересный, глубокий человек. Вообще супер. Мы с ним подружились, мы очень много разговаривали. Мы с ним росли на одних и тех же песнях. Мы слушали Юрахип, Deep Purple, Queen. Это наши любимые произведения, которые вот мы с детства там Смоки, Sweet, Slate. Это вот то, что... И когда мы с ним один раз несколько часов проговорили про музыку, да, я понял, что мы с ним родственные души. И как-то вот даже гармонии, в тех гармониях, в которых он пишет песни, они для меня очень близки. Вот поэтому я его очень сильно уважаю. Я желаю ему удачи, успехов, творческих успехов. И чтобы он в дальнейшем нас тоже радовал. И еще много-много песен написал, которые были бы близки не только профессионалам, но и народу. Дуслар, менә янәдән бер шундый үзенең матур, зауыклы күлмәкләрен киеп, үзенең чыгышына әзерләнеп тора безнең Урал Рашитовның тормыш иптәше Азали. Азали, хәерле кичләр сиңа. Исәнмесез, Роза һәм Туган тел телеканалының тугры тамашачылары. Син инде ишетүебезчә бик күп әзерләнгәнсең, мәшәкатьләнгәнсең, бу кичәне оештыруда синең күп көчең кергән. Бу күлмәкләрне тектереп өлгәшергә
Өлгәшәбез, Роза. Барысын да өлгәшәбез. Сәхнәне бизәдек, билетларны саттык, репертуарны эшләдек, артистларны, составны җыйдык. Тагыла нәрсә? Балаларны карадык. Әле өч баланың әнисе бит әле мин Мурат мәктәпкә йөри. Амира 1нче класска төште. Аның белән дә дәресләр эшләргә кирәк. Һәм дә Булатикыбыз әле ими, шуңа бик шулай катбарлы һәм инде рәхәт. Аллага шөкер, эш булып торсын. Эш булып торсын, сәламәтлектәр булып торсын. Менә Азали карап торам да, күлмәгәнгә шундый сары төс. Ә ни өчен сары төсен сайладың син? Белмим, үзем шул сары кояш төсен яратам. Үзем дә шулайдыр инде, кояш кебекмен шуңа. Уралабый. Хәзер бит инде бигрәк интернет заманасы. Гаджетлар, телефоннар, социаль челтәрләр. Сез утырасызмы үзегез? Сез моңа ничек карыйсыз? Менә бигрәк тә бала чаганың хәзер кулларында гел гаджетлар бит инде. Моңа карашыгыз ничек сезнең? Үзегез дә 3 бала әтисе буларак. Нык дигәндә шундый проблема дип күрәбез бит. Может, ялгышабыздыр бәлки. Балалар теге компьютерда утыра, берсе компьютерга утырса, икенче телефонны алып, телефоннан чыкмалар. Олым олай бит инде минем постаршыны иртәнгә тиклем утыра, контроль булмаса, шуна бит хәтлек йоклый. Ну, бер куркыныч күренештә юктыр инде монда, потому что без бит инде яшь чакта үзебез шөгыльләнәйек. Иртәнгә тиклем теге магнитофоннар тыгып утыра, катушкалар әйләндереп утырайык, бер сарайда бикләнеп шунда бер музыка, икенче музыка, әни әйтә, хватит ни, тыңлап утырасы шул юнсез музыканы, көйләрне дип эшләмәсез, ярдәм итмәсез дип, шулай дип. Эләгә безгә дә һәрбер яшьләрнең битен үзләренең ниндидер шөгыльләнүе бар. Үтәр дип уйлыйм, туйгач шул компьютердан. Сезнең чынлап та бит инде 55 яшыгызга дип әйтсәк тә була, шушындый матур юбилейгызга. Тормыш иптәшегез сезгә 3нче баланы, улыгыз Булатны бүләк итте бит инде. Нәрсә үзгәрде сезнең тормышта? Бәлки карашлар үзгәргәндер. Сөйләп китсәгез. Ну, шунысы сизелә бит инде теге бала тормыш иптәшем бала алып кайткан сайын бүләк иткән сайын, онсы нык матур әйттегез бүләк иткән дип. Кешенең ответственность бит инде повышается, ответственность повышаться иткәч бит инде самочувствие уже үзгәрә бит инде. Кеше яшәрә, дәртләнеп теге китә ничектер үсә биреп, булай итеп. Үземне бик яхшы сизәм. Аллага шөкер, мин бит инде гомер буе теге здоровый образ жизни алып барам. Спортта инде закаливание дигәндәй. Шулай итеп. Творчество бик кешене яшәртә. Моны любой эстрада бит кешене карыйсың. Чак кына эстрадный кеше булса бит инде алар ничектер яшьрәк күренә. Или алар күбрәк күренгәнгә микән шулай тоела миңа. Экраннан теге төшмәшә. Димәк, 3нче бала барырга килү сезнең гаиләгездә сезгә тагы да җаваплылыкны арттырды. Сез тагы да үзегез өстендә эшли башладыгыз. Чөнки бу баланы бит әле аякка да бастырырга кирәк, шулай бит. Алла берсә. Менә спорт белән шөгыльләнәсез, әйме? Дөрес яшисез дисез. Ничек менә көнегезне үзегезне сөйләп күрсәтегез әле, Урал Камил улы. Ничек башлап җибәрәсез? Нинди спорт төрләре белән шөгыльләнәсез? Өегездәме, спорт залларга барыпмы? Нәрсәләр белән тукланасыз? Нәрсә дәйтегез, дөрес яшисез ул. Дөрес яшәмим мин, абсолютно шуның белән постоянно үз-үземне тиргәвәт, бичевать дип йөрим. Ну, қолдан тырышкан булам инде чак кына. Ну, минем бер этажда инде минем өемдә спортивный уголок, тренажерлар инде киштән артык та түгел, кем дә түгел. Ну, мин теге гимнастический ролик әйләндергән яратам. Бар дусларым да белә, миңа җитә алмыйлар инде, мин теге өйрәнәләр. Яны бит Урал абыйды бер тотылсаң ди 100дән артык тапкыр эшли аласың ди ул роликты гимнастический. Дуслар, бу гримеркага күз салган идек. Монда Фирдус Тямаев пирожки ашыйм, бутерброд ясыйм. Фирдус, сәлам. Привет. Без әзрәк кенә комаушаладык инде. Мин диетада. Диетада, монда ипиләп, итләр суктырга җыйнасың.
Ярый, без бит инде бүген менә Урал Камил улының шушындай матур иҗат кичәсендә. Фирдүсине дә без бу сәхнәләрдә янәдән күрергә бик шатбыз. Гомумән, Урал Рашидов белән кашан сезнең дуслык башланды? Кашан бу иҗади дуслык мөнәсәбәтләр үсеп китте? Урал абый белән җырлар җибәрде. Почтага. Интернет заманасы бит нәһә. Шушында менә бу бүгенге җырлаган кайтам әле авылыма дигән җырны ишеттем дә. Хәтта бу җыр минеке. Шу әйттереп, мин инде шу җыр өчен айрым килдем танышырга Урал абыйга. Ине килдем. Бик матур торалар, бик матур гаилә. Өч этажлы иләре, тырышып, тир түгеп алган иләре бар. Бик матур нурлы иләре. Килеп керүгә аш-су белән каршы алдылар. Матур балалар үстерәләр, шагыйрь киләләр. Урал абыйның үзенең бүлмәсе бар, бәләкәй генә студиясе бар. Менә шунда инде без 1-2 сәгать тирәсе җырлап утырдык, шу авылыма дигән җырны. Ул инде үзенең ничек ул җырны күрә, мин ничек үзем күрәм, без бит 2 автор башкаручы, шуңа күрә 2 автор бергә кушылгач, фантазия күбрәк. Бәхәсләшү булмады. Шуңа күрә шулай итеп танышып киттек. Һәм мин ул җырны җәй буе әкрен җырлап йөреп, без аны студияда яздырдык. Быел инде мин аны яңа программага куйдым. Йөгез зур. Һәм инде монда хуҗалык эшләре җитәрлек. Бигрәк тә хатын кызга җыштырыну, ине пөхтә тотуймы, ярдәм итәсезме, булышасызмы, әллә инде сезгә теге килеп җыштырышып китәләрме? Юк, үзебез җыштырабыз. Без ул өйгә барып кергәч тә үзебезгә шундый план куйдык. Бер нәрсә алмаска мебель дә юк бездә. Һәрбер бүлмәләр буш. Йоклый торган бүлмә икән, кровать кына тора, ашый торган бүлмә икән, стөл генә. И җыштырырга бик җиңел. Менә шулай дип, кадерле дусларым, тамашачыларыбыз, шулай дип яшәп ятабыз үз өебездә, үз йортыбызда. Барыбыз да күктән төшкән түгел. Авылда үскән балалар, авыл балалары. Барыбер җир тарта, чыгып үләндә балалар уйнаган күрсәң, эт, бакча, барсы да безнең шатлык китерә торган күренеш. Шулай дип, үз студиямда яңа көйләр язып, чак кына арып китсәң, йортка чыгабыз да гаилә белән шулай дип ял итеп алабыз, уйнап алабыз. Шулай инде. Һәрбер кешегә шундый шатлыкны, шундый бәхетне телим. Композиторлар арасыннан исәпләгәнегез булдымы менә сезнең иҗатыгызга, я булмаса сезнең җырларыгыз шулай хит дәрәҗәсенә менеп җитүләренә карата бүтән башка композиторларның көнләшү хисләре? Юк, андый күренеш булмады. Менә Роберт Тимербаев, великий композитор бит инде. Наил Шимарданов гений, дөрес әйткәндә. Ох, Наилның җырларын тыңлаганда мин кайталар инде. Куас тересе китәм, әйтәм, вот когда я научусь так. Ну, олай не научись инде Алла Тәгалә. Ул бит һәрбер үзенең направлениесе. Ул халыкчан яза, мин эстрада бит инде. Алар минем җырларга шулай, может, атмосфера. Резван Хакимов бит инде минем дусым. Ул генийның гении бит инде. Ул бер язса уже икенче көне халыкта кала табында җырлый торган җырлары. Үзең күтәрелә аласың, только бер кемдер из великих әйтте, творческих людей московских, хәтерләмим. Вообще творческий человек определяется отношением к коллегам. Вот мига сеңеп калган уже шул. Әйтәм, на самом деле шулай бит әле. Дулкынланасызмы, Исаф абый? Барыбер дулкынландыра менә, нишләптер. 1000-нче тапкыр чыксаң да, 100-нче тапкыр булсаң да, дулкынландыра киттем. Аллага тапшырып. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Без сезгә уңышлар телибез. Рәхмәт бик зур. Лиана, хәерле кичләр сиңа. Хәерле кич. Бик кайнар су кызу канда дип җырладың. Кайнарланып кыздыңмы?
кыздым да, вообще нык зур рахмәт. Нык зритель безнең нык әйбәт, шундый күренеп тора инде, яхшы. Лиана, менә шушы җыр белән чынлап та син танылдың дисәк тә, һич ялгыш булмас, халыкка Уралга үзе тәкъдим иттеме? Үзе тәкъдим итте, шулай миңа ул тәкъдим иткәч, мин аны тыңладым. Мин аның белән яшәдем бу җыр белән чынлап та. Ул миңа бик якын, мин аны бик яраттым. Ул минем җыр инде, минем җыр дип әйтергә була. Һәм ул җырга сез клип та төшердегез, шулай бит? Клипны да төшердек, ул туган телдә күрсәтәләр. Урал Рашитов минең өчен беренчедән якын дусым, икенчедән минең соавторым. Бик күп йырдар бергә иҗат иттек. Урал Рашитовка мең рәхмәттәр. Шундый моң шишмәһе ургылып торган өчен. Киләсәктә лә Алла бирһә, яңынан-яңа матур йырдар менән концертлар оештырып, безне, халкыбызны һөендерһен дип теләйм. Он очень хороший композитор, очень добрый, никогда не ругается и всегда помогает нам. Мы в прошлом году вместе пели его песню. Урал Рашитов, супер! Урал Рашитов, безнең күршебез. Нинди күршесең ул? Без әле менә моңа тиклем нинди композитор, нинди кеше дип сорап киттек, менә күрше буларак, тә күршене үзеңнән дә яхшырак булуын телиләр бит инде, Сезнең өчен нинди күрше ул? Күршең туганыңдан да якын була икән, көндә күреп, көндә кул булгашып, халык сорашып торабыз, запорашабыз, хала югырып инә, хәл сораша. Азалиялар шундай асык, матур күршеләр, без бик шатбыз инде. Улар да безнең күп многодетный инде, балалары күп. Балаларына исәнлек һаулык үзләренең гаиләһенә, исәнлек һаулык. Улар улын, Булат улын, кесе улын, минең иптәшем, Булат Гумерш исеме менән атанылар. Менә шундай күрше ул безнең. Шулай аларга иҗат юлында зур яңа казанышлар, уңышлар, бәхет, һаулык теләйбез. Урал Рашитов белән без икебез җырлар иҗат итәбез. Мин җырларның, ул язган күп җырларның текст авторы булам. Әлеге бүгенге концертта минем сүзләреме язылган, Фирдус Симаев башкаруында авылыма кайтам дигән җыр башкарылды. Һәм менә тагы тәрәфистән соң көтеп торабыз. Илсаф Тaqiyalalarım дигән җырымны башкарачак. Һәм дә башка күп җырлар авторы Урал Рашитовка, аның тормыш иптәше Азалияга гаилә бәхете, исәнлек, саулык, бәхет, иҗади уңышлар теләп калам. Мин Нефтеюганск шәһәрендә яшим, Себердә. Кунакка кайтып төштем. Бүген яңа гына поезддан килдем, туп турымында. Без бүген Азали белән Урал Рашитовның концертында шуһатлы искиткеч инде әйбәт эмоциялар алып, шатланып, карап утырабыз, бик матур җырлар, электән беләбез аларны, шуңа яратып килдек инде. Бик матур концерт, рәхмәт. Сез ни теләкләр җиткерер идегез Урал Рашитовка? Урал Рашитов бик талантлы кеше, уга һаулык, бәхет һәм дә матур көйдәр язып, тагын безне куандырып торһын. Һәм дә Азали белән бергә матур яшәргә языларга, уңыштар һезгә, Азали һәм Урал. Һәм дә балаларыгызның бәхетен күреп яшәһендер. Әле җырчыларыбыз сәхнәдә үзләренең чыгышларын башкарган арада без тиз генә концертның алып баручысы Флюра апа Мурзин тотып алдык. Ничек сезгә бүгенге энергетика, ничек сезгә бүген концертны алып бару? Бүген концерт әле шул тиклем матур бара, шуңа күрә сәхнәгә сыккан һайын тулкынланып, шундый шатланып сыгаһың, чөнки зал тулы халык. Улардан шундый менә ыңгай энергетика килә. Улардан көч алып, матур итеп улар белән диалог курула бүген. Шул тиклем рәхәт. Чөнки бүген безнең таныштарыбыз, достарыбыз, композитор Урал Рашитов һәм уның тормыш иптәше Йырсы Азалияның иҗади байрамы, улар бүген дусларын ниде. Гаилә дуслары сез алар белән белүебезчә, шулай бит. Менә кеше буларак, дус буларак сезнең өчен Урал Рашитов нинди кеше ул? Урал Рашитов ул бердән ул шул тиклем нык кешелекле, ул шул тиклем нык итәгатьле. Русса әйткәндә ул бик нык скромный композитор. Уның күпме хиттары бар, бөтен дөнья йырлай аның хиттарын, бөтен дөнья белә, Рәсәй белә, Татарстан, Башкортостанда йырлайдар. Һәрбер нинди генә йыр язһа ла, уның һәрбер йыры шул тиклем популяр, шлягер. Инде туган як йырын бүген концертта ла әйтеп үттем. Казанда бөтен дөнья һыу спортына арналган чемпионатты шул йыр менән асып җибәрделәр. Уны ла безнең якташыбыз Филис Каһиров башкарды. Ул шул тиклем нык менә игелекле һәм ябай кеше дип әйтер идем. Тагыла нимә әйтәһем килә, бөтә бөеклек ул ябайлыкта.
Тиргә батып, шумып безнең Филус Кахиров килеп чыкты монда сәхнәдән. Хәлләр ничек, Филус? Хәерле кичләр. Ничә, мунча кергән кебек минем һәрвакыт сәхнәгә чыгыш ул ни кебек. Мунча кергән сыман. Синең бит ике кат костюм әле. Костюмын карап торам, ялт-йолт килеп тора. Менә ялт-йолт инде мин әйтәм, артык ялтырыйсың дип әйтмәсәләр ярар дип кенә чыктым инде. Но сәхнәгә килешә диләр. Бу синең гардеробыңда миңа калса беренче тапкыр шундый төсне сайладың, Бу әле менә икенче тапкыр гына киям. Шуңа күрә яра, ни дип булсын инде. Уңышлы булсын, килешә торган булсын. Гомумән сине бүген без Урал Рашитов кичәсендә күрүебезгә бик шатбыз. Нинди теләкләр җиткерәсең килә? Синең өчен Урал Рашитов кем ул? Беренчедән, әлбәттә, ул танылган күренекле композитор. Без аның белән дөресен әйткәндә якыннан гына, күптән түгел генә, менә бәлки узган ел гына сөйләшә башладык. Мин дә аның икенче концертында катнашам. Һәм әлегә безнең уртак иҗади җимешләребез булмаса да, киләчәктә бәлкем булыр дип уйлыйм. Һәм безнең икебезнең дә теләк бар, ниндидер бер тамашачыларга бүләк итәсе бер иҗади җимеш. Алла бирсә, киләчәктә булыр дип өметтә калам. Азалия, менә сер итеп кенә әйтеп китә әле. Урал Камил улы, ул гомумән гаиләдә ниндирәк ул? Без аны сәхнәдә күрәбез инде, ул дәртле итеп сикерә бии, сине шулай кочаклап, сыйпап та ала инде дуэт җырлаганда. Гаилә ниндирәк ул иде? Талгынрак иде, алай сикереп йөрмәй, кабинетында бик күп эшли. Безнең әти эшләгәндә без шым гына йөрибез, камашауламайбыз, җырлар язганда инде. Сиеп алгалыймысың сине сәхнәдә сөйгән кебек? Әлбәттә. Менә кадерле дусларым, эшләгән урыным студия дип әйтергә булмый инде. Өйдә самый нормальный инде, иң яраткан урыным шунда була. Берсе дә мешать итмәй, бер үзем иҗат белән бергә төннәр буе утырган чак бар монда. Бөтен сез яраткан җырлар монда туа инде. Илһам килсә, төн үткәнен сизбисең дә. Эшләп чыгасың. Кинәткән саатка карап куйсаң, уже сагат 6, кыш кына инде ул. Җәй көне уже якты төшкәндә сизми каласың. Шуннан бер 100 мәртәбә тыңлап чыгасың әле, тыңлап туя алмыйсың яңа язган көйне. Үз балаң кебек бит ул. Тыңлыйсың. Көлеп тә аласың, бер үзең калганда дөрес әйткәндә җылап та аласың. Һәрбер иҗат кешесе мине аңлаячак дип уйлыйм. Үзенең күп вакытын балалар тәрбияләүгә багышлый. Әлбәттә, 3 балабыз, ул бик җиңелләрдән түгел. Урал абыйның бүгенге көндә бер җыры күпмерәк хакта. Сер булып калсын, сер. Бәлки тамашачылар арасында бардыр шундый. Безнең гади тамашачыларыбыз җыр сатып алып менә җырын башкарага. Ничә сумнан башланган гомумән? Иң минимальный. Урал инде бuna аңа җырчы килә. Һәм Урал смотрит, кто перед ним стоит. Студент икән, ул студент хакын ала. Бәлки шундый Башкортстанның зур артисты, гомумән совсем акчасы юк икән, бесплатно язып бирә. Инде Татарстаннан килгән, анда зур җырчылар булса, икенче бәя. Чөнки бу иҗат бизнес түгел. Син үзеңне Урал белән бәхетле хатын-кыз итеп чыгыйсыңмы? Әлбәттә, бәхетле инде. Шундый зур өебез бар. Үзебезнең өебезгә күчтек. Цветы Башкирия поселогында. Шу хәтле балаларыбыз, 3 бала бар. В центре города безнең студиябыз шундый зур. Балалар белән шөгыльләнәбез. Безнең үзебезнең балалар центры бар. Бу кабинетта камералар төшергәне булмады, ләкин сер итеп кенә тапшыруның камераларына гына рөхсәт итәбез төшерергә. Бу инде безнең офисыбыз, студиябыз. Монда Урал Рашитов югары дәрәҗәле популяр артистлар белән бергә эшли, бергә җырлар яздыралар. Хөрмәтле дуслар, сезнең каршыгызда Азалияның әнисе. Хәерле кичләр сезгә, Минегөл апа. Хәерле кич. Менә сөйләп китегез әле. Урал Рашитов кияү буларак нинди кеше ул, нинди кияү? Бик уңган, тырыш, һәр чак ярдәмчыл, матур итеп яшиләр, балалар үстерәләр, матур җырлар яза. Сез үзегез ярдәм итәсезме балаларыгызны карашырга? Әлбәттә, концертлар булганда килеп торабыз, һәр вакыт балаларны карашабыз инде. Әти, әни дип җан атып торабыз, бик яратабыз аларны. Икесе дә гомер буена эшләп хаклы ялдалар.
бик сагынабыз, алар еш киләләр безгә өйгә. Гомумән, балалар өчен әти, әни исән сау булулары ул зур бүләк, ул зур бәхет. Хөрмәтле тамашачылар, сүзне без бүгенге концертның сценарий авторы, шулай ук Рашидовлар гаиләсенең дусты Хайретдинова Диләгә бирәбез. Хәерле кичләр сиңа, Дилә. Хәерле кичләр. Хәзер инде хәерле төн дип әйтергә кирәк, чөнки бик соң тамашачыларыбыз таралышты, концертыбыз бик матур булып тәмамланды. Аллага шөкер. Бик дулкынландык, әзерләндек. Азали минем якташым, безнең әтиләр бер авылдан, Урал абыйның әнисе белән минем нәнәм бер авылдан. Шулай итеп, бу гаилә миңа бик якын, туганнар да якын. Һәм бар күңелемне биреп эшләдем. Аллага шөкер, уйланган уйларыбыз тормышка ашты, тамашачыларыбызга җиткерә алдык. Урал абыйның иҗатында матур урын алып торган җырчыларыбызны, бу дөньядан киткән җырчыларыбызны, Хания Фәрхине һәм дә Вәсилә Фәттахованы күрсәтә алдык. Алар бүген безнең концертта катнашты дип әйтергә мөмкин. Алар яши, алар безнең күңелләрдә. Азалиның үзенә зур рәхмәт әйтәсе килә, шушындый матур бәйрәм тамашачыларга оештырган өчен. Аның монда тырышлыгы нык зур. Менә ул оештыручы, менә ул режиссер дип әйтергә кирәк, чөнки аның һәр сүзен без үтәргә тырыштык. Аңа афәрин дип кенә әйтәсе килә һәм иҗади уңышлар телим бу матур гаиләгә. Мин аларны бик яратам һәм яңадан яңа җырлар көтеп калабыз. Уңышлар. Шулай ук Туган тел телеканалына зур рәхмәт. Һәрбер тамашачы күңеленә кызыл розалар бүләк итәм дип программасын атаган. Шундый матур өметләр белән бу тамашаны оештырган, халыкка матур берсеннән-берсе хит җырларын бүләк иткән күренекле шәхесебез, талантлы композитор Урал Рашидовка без дә чын күңелдән иҗади уңышлар, ныклы сәламәтлек, гаилә иминлеге телибез. Киләчәктә дә безнең җырчыларыбызны һәм тамашачыларыбызны берсеннән-берсе шундый дәртле дә, иштәлекле дә, моңлы да җырлары белән куандырсын озын-озак еллар дәврендә. Амин. Дусларым, Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруын алып баручысы, киләсе очрашуларга тиклем сау сәламәт булыгыз, үзегезне саклагыз, җыр моңнан аерылмагыз һәм һәр көнегез бәйрәм булсын дигән теләктә калам. Пока-пока.